наши друзья из Заинского района Республики Татарстан. Зелилер быйыл да Чиләбе өлкәсенең Магнитогорск шәһәрендә узган Сабан туенда катнашты. Дус туганнарны җыйнап, еллар буе күрешмәгәннәрне үзара очраштыра торган халкыбызның бәйрәме шәһәр паркында үтте. Бу көнне мәйданнан көне буе татар рухы, татар моңы, милли көйләр яңгырады. Зәйлелер 3-нче тапкыр әлеге җирлек Сабан туенда Татарстан Республикасын тәкъдим итә. Чараны ачу тантанасында Магнитогорск халкын өлкә җитәкчеләре, күп санлы кунаклар сәламли. Наш город очень многонациональный, и вот более 90 национальностей у нас в городе проживает, и мы всегда горды тем, что мы всегда очень дружны, мы всегда помогаем друг другу и чтим обычаи, традиции народности. Поэтому сегодня вот праздник здесь Сабантуй, праздник плуга. Это праздник всех людей, которые посвятили себя труду, земле, да и вообще счастью. Район башлыгы Разиф Кәримов милләттәшләребезгә республика рәисенең бәйрәм котлавын ирештиреп, рәхмәт хаты тапшыра. Кадерле дуслар, хөрмәтле милләттәшләр, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы, хөкүмәте, барлык Татарстанлылар исеменнән һәм шәхсән үзем сезне халкыбызның яраткан милли бәйрәме Сабан туе белән кайнар котлыйм. Бу көнне туганнар һәм якыннар очраша. Туган телдә аралашып җаннарга ял һәм ям таба. Гаиләнең бердәмлеге, халыкларның бердәмлеге, илнең бердәмлеге булар барысы да Сабан туена хас сыйфатлар. Шуңа күрә дә Россия Федерациясендә гаилә елы дип игълан ителгән быелгы елда бәйрәмнең әһәмияте һәм күркәмлеге тагы да арта. Зей хатасы ерактан ук үзенең бай, купшы булуы белән бәйрәм кунакларын җәлеп итә. Гореф-гадәтләребезне тасвирлаучы, районыбызның якты йөзен чагылдыручы экспонатларга бай булды ул. Бер өстәлдә милли ризык, кыстыбый әзерләргә өйрәтсәләр, икенчесендә Татарстан җирләрендә үскән шифалы үләннәрдән кайнар чәй белән сыйланырга мөмкин иде. Безнең районыбыз матур-матур үзенең күркәм эшләрен алып килде, һәм инде без татар милли ризыкларының берсен яратып ашала торган кыстыбый мастер-классы күрсәтәбез. Теләгән кешегә өйрәтә алабыз кыстыбыйны, төрле усуллар белән пешерүне, төрле эшлекләр белән ясауны, һәм инде Магнитогорск шәһәренең кунакларын, һәм инде яшәүчеләрне шушында тәмле ризыкларыбыз белән сыйлыйбыз. Гомумән, Зей ягы көнкүреше белән якыннан танышырга теләүчеләр күп булды. Ярко, красочно, все нарядно, замечательно, люди ходят, радуются, что еще нужно. Спасибо. Сабантуй — это для нас праздник, так, получается, повар, да, вообще называется на самом деле. Ну, ваш вообще, мне очень понравился, много у вас баянов таких красивых, гармоний. Быел Магнитогорск үзенең 95 еллык юбилейын билгели. Шәһәрдә 400 меңнән артык халык яши. Шуның 5%-ын милли гореф-гадәтләребезне саклаучы татарлар булуы сөендерә. Сабан туй программасында спорт ярышларына, милли уеннарга зур урын бирелгән. Тамашачының күпчелеге көрәш мәйданы тирәсенә җыелган. Келәмдә исә бил алышлар кыза. Татарстан данын яклап Зей көрәшчеләре Рамил Фаршатов, Азат Кашапов, Айнур Әхмәтшиннар чыгыш ясый. Иртәнге унда башланган бәйрәм кичкә кадәр дәвам итә. Тамашачы сәхнәдәге театральләштерелгән күренешләрне карап хозурлана. Татар эстрадасы йолдызлары Ясмин, Нәркиз Зиннатуллиннар моңлы җырларын суза. Биючеләребез дә тик тормый. Шул рәвешле милләттәшләребез арасында дуслык, туганлык җепләре ныгый. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.